Сәлем кызлар, мин Ләйсән һәм бүген без сезнең белән кулларга массаж ясап китәбез. Безнең кулларда бигрәк тә уч төпләрендә бик күп рефлекс нокталары бар һәм бу массаж белән без бөтен организмга дәва бирә алабыз. Беренче күнегү бармакларны айырып, кулларны ике якка сузабыз һәм әйләндерәбез. Баш белән муенны уңга суга борсабыз, тагын да әйбәтрәк булыр. Кулларны кырыйга сузып, баш бармаклары белән артка тартабыз. Өстән, астан. Кулларны өскә күтәреп, лимфодренаж ясыйбыз. Кулларны йодрыклап, ике якка сузып, әйләндерәбез. Башта бер якка, аннан икенче якка. Кулга массаж ясаганда эш урыннан китмәскә дә була. Шуның өчен безгә төрле массажерлар булыша. Мәсәлән, бу күнегү бу массажер белән кулны астан өскә йөртеп чыгабыз, бер якка. Кулны әйләндереп, икенче яктан шулай өстән астка менгезәбез. Кулны терсәккә куеп, кычыткан күнегүен эшлибез. Астка таба тартабыз мускулларны. Башта бер кулны, аннан икенче кулны. 5-10 тапкыр. Шулай кулны терсәктә тотып, тыгыз беләзек кигән шикелле астка кулны тартабыз һәм дә инде учны ябабыз, ачабыз, ябабыз, ачабыз, ябабыз, ачабыз. Шулай бер 5-10 тапкыр. Башта бер кул белән, аннан икенче кул белән терсәккә хәтлек тартабыз. Шулай кулны терсәктә тотып, кул буынын жылытабыз. Әйбәтләп кул буыннарын ышкыйбыз. Буыннарга жылылык килә. Биш-ун тапкыр. Кулны терсәктә тотсагыз да була. Уч төбен баш бармак белән яки 4 бармак белән шулай массажлап чыгып алабыз. Бармакларын, нигезләрен калдырмыйбыз. Баш бармак белән имән бармак арасын әйбәтләп массажлыйбыз. Кул аркасын шимиткәләп чыгабыз. Шулай йөртеп чыксак та була. Һәрбер бармакны бармак очыннан башлап массажлап чыгабыз. Бер бармак астан эшли, икенче бармак өстән эшли. Һәрбер бармакны имән бармак белән, урта бармак белән кыстырып, шулай иттереп тартабыз. Бармакларны менә шушындый массажерлар белән дә массажлап ясап була. Бу балаларга да бик әйбәт күнегү.
Һәрбер бармакны шулай итеп йөртеп чыгабыз. Без кулларыбызга бик рәхмәтле һәм игътибарлы булырга тиеш. Бу комплекс сезнең кулларыгызның арганлыгын бетерер, сызлавын алыр. Һәм дә инде яраткан кремыгызны майлап куйсагыз, бу массаж комплексыннан соң, алар сезгә зур рәхмәт әйтерләр.